Шаңғы спортына битараф булмаганнар Яңа шәһәрнең урман буена сезон ашу чарасына җыелды. Урман аланы шаңғы юлларында берничә буын спортчы тәрбияләнгән. Әлеге спорт түрен яратучылар өчен зәйдә шартлар елдан-ел яхшыра бара. Наши любители, вам я хочу пожелать, чтобы каждый пройденный километр приносил вам только радости, только здоровье. Впереди у нас с вами прекрасные новогодние праздники, которые, я думаю, что вы проведете здесь, на лыжне. Для вас она будет подготовленная. Тантаналы шартларда актив зәйлеләргә ГТО хәрби спорт комплексының алтын билгеләре тапшырылды. Знаком отличия 7-й ступени награждается Шугулева Екатерина. Спорт чарасының тантаналы өлеше тәмамлангач, олысы кешесе шаңгыга басты. Беренче булып мәктәп укучылары өчен старт бирелде. Алар эстафетаны өлкәннәргә тапшырды. Урман аланына килүче һәркемнең кәефе күтәренке, җиңүгә омтылышы көчле икәнлеге күренә. Спорт бәйрәме өчен һава торышы да уңай торды бу кичтә. Мондый узышлар инде күркәм традициягә әверелеп, халыкны һаман саен үзенә күбрәк җыя. Биредә шаңгы шуучы һәркемгә барлык шартлар да тудырылган. Прокатка шаңгы алып тору мөмкинлеге бар. Базаны ныгыту, яктыртылган шаңгы юлы эшләнү һәм башка чаралар да спортны үстерүгә юнәлешне ачык исбатлый. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, ЗИ хәбәрләре.